Самар шәһәрендәге Калашников исемен йөртүче 7-нче санлы мәктәптә 3700-дән артык бала белем ала. Гөлназ Хәсәншина 3 бала әнисе. Икесе биредәге мәктәптә укый. Җитәкчелектән татар телен укытуны сорап гариза язган һәм иң актив эш алып барган кешеләрнең берсе. Мин милләтемне яратам, татар телен яратам. Мин шуның белән яшим. Күп бит инде татарлар монда микрорайон Крутые Ключида торалар. Без алар белән аралашабыз. Мин күрәм, что аларның балалары сөйләшми. Аралашырга минем балалар белән мөмкинлеге юк. Иде татар телендә сөйләшсәк тә без татар теленең грамматикасы yetib бетми. Үзем өйрәтергә тырыштым. Әлифбаны укып чыктык бит инде. Гөлназ Хәсәншинага тагын 100-дән артык кеше кушыла. Әти-әниләр гариза язган очракта мәгариф турындагы федераль закон нигезендә мәктәп җитәкчелеге мөмкинчелек тудырырга тиеш. Шуны исәпкә алып, узган ел ноябрь аеннан түгәрәк оештырыла һәм 113 татар баласы туган телен өйрәнә башлый. Әти-әниләр хәзер тагын бер адым алга атларга тели. Алар татар телен дәрес буларак укыту планына кертүне сорый. Бу инициативаны Самара татарларының дуслык оешмасы президенты Фәхреддин Канюкаев та күтәреп ала. Мәсьәләне уңай хәл итүдә ярдәм сорап, Бөтендөнья татар конгрессына мөрәҗәгать итә. И быелгы секендә без уйлыйбыз, анда бер 200-250 может бала татар телендә өйрәнерләр. Быелгы секендә без әтигән урбанизация белән татарлар бик күп күчтеләр авыллардан Самарага. И Самарада бездә бер яктылык мәктәп быелгы секендә беткән балаларны өйрәтелми. Балалар, татар балалары күп, татар балалары теләкләре бик зур, ана телене белергә. Әтиләре, әниләре, әбиләре, бабалары риза булып, балаларын ебәрләр шул 7-нче школга, шул телне изучать итәргә. Ул безгә тоже бик зур дәрәҗә. Ул әтиләргә, әниләргә, әбиләргә, бабаларга бик зур рәхмәт. Алар безнең динебезне, телебезне, гарәбгәтләребезне саклап калалар. Ул безнең уртак эш. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров башта мәктәп белән танышып чыкты. Татар теле укытыла башласа, Татарстан уку йортындагы бер бүлмәне татар теле кабинеты итеп җиһазландырырга да ярдәм итәчәк дип белдерде. Бу эшкә килгәндә инициатива ата-аналардан булды. Аларның сүзен тыңлап, мин мәктәпкә татар теле укытырга дип килдем. Укучылар теләп йөриләр. Балаларга татар телен хәзер яңа гына декрет ялыннан чыккан Миләүшә Рәхмәтуллина укыта. Дәресләрне оештыру җиңел түгел, кулланма әсбаплар җитми ди ул. Интерактивно это на сегодняшний день коммуникатив, да, вот, то есть коммуникативно. Дәреслекләр белән проблема булмаячак. Даниш Шакиров инде бу юлы үзе белән татар теле китаплары, әлифбалар алып килгән иде. Төбәкләрне федераль стандартларга туры килгән татар теле дәреслекләре белән тәэмин итү татарлар гамәл стратегиясе кысаларында алып барыла. Татар теле укыту планына кертелсә, 3 укытучы кирәк булачак. Башкарма комитет җитәкчесе Даниш Шакиров Казанда мөгаллимнәрнең белемен күтәрергә булышачакбыз дип белдерде. Мәктәп җитәкчелеге белән мәгариф идарәсе белән аерым сөйләшеп, шундый карар кылдык һәм кабул иттек. Сентябрь аеннан яңа уку йортын елдан башлап, инде ала берсә без 7-нче Калашников исемендәге мәктәпкә 113 гариза нигезендә татар телен һәм әдәбиятын предмет буларак укытачакбыз. Татар ата-аналарының үзләре теләп балаларын гариза язып, балаларына татар теле әдәбияты предметын укыту мәсьәләсе кую, инде ул бүгенге көндә әлбәттә башка төбәкләр өчен дә һәм гомумән милли мәгариф системасы мәсьәләсенә килгән вакытта ул аерым бер өлге үрнәк булып тора. Очрашу ахырында башкарма комитет җитәкчесе татар теле сагында торган актив әни Гөлназ Хәсәншинага һәм татар теле укытучысы Миләүшә Рәхмәтуллинага Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатларын тапшырды. Татар телен үстерүдә булышлык күрсәткән өчен мәктәп җитәкчелегенә дә рәхмәтләрен җиткерде. Энҗи Шәһиддинова, Рафит Муллаянов, Татарлар, Самара.